Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? В середине ноября появился контрольно-пропускной пункт. Пока он еще не в действии, идут монтажные работы. Әлмәт мәктәпләрендә контроль үткәрү пунктлары. Рассчитывать сумму налогообложения вам даже нет необходимости, потому что приложение рассчитает налог вместо вас. Үз мәшгуль гражданнарга бәйле актуаль вәзгыять. Безнең ел сайын 125-140 гаилә төрле программалар нигезендә шундый торак шартларын яхшырталар. Яңа елны яңа фатирда, азнакайда акча сертификатлары тапшырдылар. Татарстанда коронавирус юктыруның 108 яңа очрагы теркәлгән. Шулай итеп, 17 декабрьгә Татарстанда 41388 кешегә COVID-19 диагнозы куелган. Бу вакыт эчендә 34314 кеше сәламәтләнгән, шул исәптән 116-сы узган тәүлектә. 108 яңа очракның 4-се читтән кертелгән, калганнары элемтә аркылы. 40 кеше хастаханәгә урнаштырылган, 68-ы өйдә дәвалана. Казанда 53 очрак расланган, 10-сы Яшел Үзән районында, 9-ы Чаллыда, 5-се Чистай районында, 4-се Лагерш районында, 3-се Әлмәт, Чүпрәле һәм Түбән Камада, 2-се Лениногорск, Минзәлә, Питрәч һәм Балык бистәсе, 1-се Азнакай, Апас, Буа, Биектау, Кама тамагы, Мамадыш, Яңа Чишмә, Нурлат, Саба һәм Сарман районнарында. Ел башыннан Әлмәттә 125 интернет-ресурс туктатылган. Прокуратура хезмәткәрләре Роскомнадзорга ресурсларны тыелган дип тану турында 100дән артык мөрәҗәгать җибәрде. Татарстан прокурорлары тарафыннан судтан тыш тәртиптә 580 сайт ябылган. Бу тема Татарстан Республикасы Министрлар кабинетында узган брифингта күтәрелде. Күзәтчелек органнары белгечләре раслаганча, технологик дәрәҗә арткан һәм анонимлык артына качып булмый. Кече яшьтәге һәм балик булмаган балалар онлайн җинаятлар өчен шулай ук җинаять һәм административ җаваплылыкка тартылырга мөмкин. Балаларның иминлеге интернет киңлектән тышта мөһим. Татарстан мәктәпләрендә контроль үткәрү пунктлары урнаштыра башладылар. Андыйлар Әлмәттә дә бар. Әлеге чара беренче чиратта уку йортларында белем алучы һәм эшләүчеләрнең куркынычсызлыгын күз алдында тотып эшләнә. Тулырак Рәдифә Нугманова сюжетында. Беренчеләрдән булып үткәрү пунктлары павильоннары Әлмәтнең 20 номерлы мәктәбендә барлыкка килде. Россия хөкүмәтенең 2019 елда кабул ителгән 1006 номерлы карары нигезендә беренче категорияле уку йортларында шундый пунктлар куелырга тиеш. Аның асылында террорчылыкка каршы үткәрелергә тиешле таләпләр ята. Беренче категорияле белем бирү учреждениеләрендә укучылар саны 1000 һәм аннан да күбрәк булган уку йортлары керә. В конце октября 2021 года была комиссия на территории нашей школы и было отмечено. Октябрь азагында мәктәптә махсус комиссия килде. Шул вакытта территориябезне карап үткәрү пункты павильонының сметасын төзеделәр. Ноябрь уртасында павильонны төзеп тә куйдылар. Тиешле җайланмалар урнаштырылгач, ул 100% әзер булачак. Идут монтажные работы. И как завершаться будет уже, значит, вот антитеррористическая защищенность в этом направлении у нас будет 100%. Тулы кешене эшли башлагач, ничек буласын әлегә күз аллау кыен. Бүген мәктәптә укучы балалар, укытучылар үткәрү пункты янәшәсеннән узып йөри. 20 мәктәпнең гомуми территориясе 3,5 гектар тәшкил итә. Менә шушындый саклык пунктлары куеп кына биредә куркынычсызлык мәсьәләләрен тулысынча тәэмин итү мөмкин түгел, ди белгечләр. Шуннан да әлеге микрорайонда яшәүче халык мәктәп территориясе аша рәхәтләнеп йөри. Биредә яшәүчеләргә куелган яңа ел мәйданчыгы да мәктәп яны. Шуңа да Светлана Леонидовна куркынычсызлык кагыйдәләре, коймалар тиешенчә корылса гына үтәләчәк дигән фикердә. Контроль үткәрү пунктлары моннан тыш 25-нче, 21-нче, 16-нче, 26-нче, 24-нче мәктәпләрдә, 2-нче лицей һәм 1-нче гимназия каршында барлыкка киләчәк. Районның мәгариф идарәсе мәгълүматлары буенча, моны капиталь ремонт кысаларында эшләячәкләр. Үткәрү пунктлары эшли башлагач та уку йортларына керү карточкалар буенча гына мөмкин булачак. Рәдифә Нугманова, Алия Бәйрәмалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел бәйрәмнәрендә Татарстанда тиеш булмаган урыннарда салютлар аткан өчен штрафлар күләме 2 тапкыр артачак. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә республиканың янгын күзәтчелеге буенча баш дәүләт инспекторы Максим Трущин хәбәр итте. 2022 елның 20 декабрьдән 9 гыйнварына кадәр Татарстан территориясендә янгынга каршы махсус режим гамәлдә булачак. Фейерверкларны тиешле булмаган урында эшләтеп җибәргән өчен республика халкына 4000 сумга кадәр, вазифаи затларга 30000 сумга кадәр штраф салыначак. Юридик затларга 400000 сумга кадәр штраф яный.
Башка темаларга. Һөнәри керемгә салым ул үз мәшгуль гражданнар өчен яңа махсус салым режимы. Аны Татарстанда 2019 елдан башлап кулланырга мөмкин. Бу режим 10 ел дәвамында гамәлдә булачак. Бүген махсус салым режимын билгеләү буенча эксперимент Россия Федерациясенең барлык субъектлары территориясендә үткәрелә. Тулырак алдагы материалда. Быелның 9 айында Татарстан бюджеты үз мәшгульләрдән җыелган салым хисабына 400 миллион сумга тулыланган. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының бюджет салымнар һәм финанслар комитеты рәисе Леонид Якунин шулай дип белдерде. Татарстанда 168 меңгә якын үз мәшгуль исәпләнә. Быелның 9 айында бюджет 404 миллион сумга тулыланды. Бу җитди күрсәткеч диде парламентарий. Якунин 2019 елда Татарстанның эксперимент рәвешендә үз мәшгульләр проектына кушылуын искәртте. Хәзер ул бөтен Россия күләмендә гамәлгә ашырыла. Башка төбәкләрдә Татарстанның тәҗрибәсе белән кызыксына. Ташламалы шартларда салым салуның нәтиҗәлелеге берничә тапкыр тикшерелде һәм бүген эксперимент уңышлы булды дип әйтергә мөмкин. Если самозанятый оказывает услугу либо... Әгәр үз мәшгуль хезмәт күрсәтә яки үзе җитештергән әйберне сата икән, салым физик затларга 4% һәм юридик затларга 6% тәшкил итәчәк. Һөнәри керемгә салым буенча чикләүләр 2 миллион 400 мең сум тәшкил итә. Налогу на профессиональный доход является сумма в размере 2 миллионов 400 тысяч рублей. Әгәр керем бер ел эчендә әлеге суммадан югарырак булса, үз мәшгуль кешегә шәхси эшмәкәр статусына яңадан теркәлергә кирәк. Бүген үз мәшгульләр сизелерлек финанс ресурслары булмаган очракта да үз бизнесын ача ала. Ул белемен һәм сәләтен эшкә җигеп башта кечкенә генә үз эшен ачарга, соңыннан аны киңрәк җәелдерергә мөмкин. Рассчитывать сумму налогообложения вам даже нет необходимости. Сезгә хәтта салым суммасын исәпләргә дә кирәк түгел, чөнки кушымта сезнең урынга салым суммасын исәпләп бирәчәк. Сезгә бары гади чек формалаштырырга кирәк. Бу чекны сез физик затка да, юридик затка да җибәрә аласыз. Чекны заказ бирүчегә электрон почтага, мессенджерларга җибәреп, бастырып чыгарып тапшырырга мөмкин, яки кушымтада гына формалаштырырга. Удобным способом, либо же просто формировать в приложении. Үз мәшгульләргә республика хөкүмәте һәм федераль үзәк тарафыннан да тиешле ярдәм күрсәтелә. Татарстан эшкуарларына ярдәм итү фонды үз мәшгульләргә бизнесны алга җибәрүгә ташламалы займ тәкъдим итә. Өйрәтү семинарлары һәм тренинглар уздыра. Закон буенча салым инспекциясе үз мәшгуль кешеләрне түләнмәгән салымнарын түләттерергә, керемнәрен тикшерергә һәм аларга штраф салырга хокуклы. Ул түләнмәгән сумманы 20% тәшкил итәчәк, әмма соңгы бозудан соң тагын ярты ел дәвамында түләмәсәгез, штраф 100%-ка кадәр артырга мөмкин. Бердәм Россия партиясының Азнакай бүлекчәсендә 20 еллык уңайыннан төрле чаралар уздырылып килә. Шуларның берсе районның физик мөмкинлеге чикле 5 кешесенә торак алуга акча сертификатлары тапшырылды. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина таныштыра. Сертификатлар тапшыру тантанасында район башлыгы Марсель Шайдуллин, социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев та катнашты. Безнең ел сайын 125-140 гаилә төрле программалар нигезендә шундый торак шартларын яхшырталар. Төрле программалар буенча менә безнең Азнакайлар 150 ләп гаилә яңа фатирлы була. Шулар арасында менә сез, без бик шат, исән сау гына, сәламәт кенә яшәргә язсын. Игелек җирдә ятмый диләр. Бу чыннан да шулай. Район башлыгы кулыннан торак алу өчен акча сертификатлары алу һәр гаиләдә рәхмәт хисләре уятты. Хөкүмәтебез биргән шушы субсидия артыннан бик озак еллар йөрсәк тә инде җитәкчеләребезнең тырышлыгы аркасында шушындый мөмкинлекләрне эшли алдык, ала алдык һәм инде җитәкчеләребезгә рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Башлыкларыбыз ярдәмендә фатирлы булдык. Аллага шөкер, бик зур фатирда шундый иркен общежитиедә торган идек. Хәзер инде балаларыбызның һәрберсенең үз бүлмәсе бар. Улыбыз домашнее обучениедә, аның үзенең уку бүлмәсе бар. Барсы өчен дә бик тә зур рәхмәтлебез. Кайчан обращаться итсәк тә администрациягә һәр вакыт якты чырай белән гел көтеп торган кебек. Барсы өчен дә рәхмәт. Шәһәребезне шулай матурлап кешеләргә яшәү уңайлыклар булдырганнары өчен һәрбер адым сайын матурлык, рәхәтләнеп яшәргә, тынычлап барыбызга да сау сәламәт булып, зур рәхмәт барыгызга да. Учиться больше желания есть. Мәктәп программасын 4-5 билгеләренә үзләштерәм. Киләчәктә яхшы кеше буласым, башкаларга ярдәм итәсем килә. Хорошим человеком жить, помогать другим. Азнакай турак бүлеге җитәкчесе Ләйсән Шарипова сертификат ияләренең шатлыгын уртаклашып, иң изге теләкләрен җиткерде.
Бу программалар безнең эшләп килә республика тарафыннан. Район буенча безнең алынды 15 гаилә. Бүгенге көндә инде менә бүгенге бәйрәмдә без шушындый 5 гаиләне чакырып аларны тәбрикләдек. Алдагы көндә дә, алдагы елларда да шушы эшне дәвам итәргә дип ышанып калабыз. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәк без. Аның артыннан ук безнең эфирда. Әбиләр дә, олылар да, апалар да каз асырыйлар, һәрбер гаилә асырый. Бөгелмәдә каз өмәсе гөрләде. Уважаемые телезрители, начинаем. Яңа ел әзерлегенә Луч телекомпаниясе дә кушылды. Киләсе еллар безгә нәрсә әзерләгән? Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Җир өстенә беренче кар төшү белән авылларда иң күңелле мәшәкатьләрнең берсе каз өмәләре башлана. Шушы көннәрдә Бөгелмә районының Татар Димскәе авылында җирле Аккалфак оешмасы белән мәктәп укучылары каз өмәсе оештырды. Ул Римма Миңнегәрәева йортында узды. Бәйрәмнән безнең сюжет. Уңганнар каз өмәсендә беленә. Шуңа да әлеге эштә яшь кызларны сыныйлар. Бу борынгыдан килгән традиция. Нәкъ менә шундай егетләр уңган кызларны сайлап алган да инде. Шуңа да әлеге өмәне яшьләр көтеп ала. Телевидение киләсен белгәч, алар татар милли киемнәрен дә киеп куйган. Эш авыр булса да, яшьләрнең күңеле күтәренке. Миңа калса бик авыр эш, бик җентекләп эшләргә кирәк. Һәрбер юнын алып, һәрбер юнын җентекләп эшне эшләп бетерергә кирәк. Миңа калса бик авыр эш. Булдыра алабыз, әлбәттә. Безнең укытучыларыбыз яхшы. Апабыз, күрше апабыз бик әйбәт безгә күрсәтеп, җентекләп барысын да аңлатты һәм дә инде без эшли алачакбыз. Казларның мамыгын айырым, каурыйларын айырым салалар. Мамыгыннан йомшак мендәрләр ясаячаклар. Алар кызларга әле дә бирнәгә бирелә. Бәйрәмнең иң кызыклы вакыты казларны көянтәгә элеп инешкә төшү. Кызлар белән егетләр бер-берсенә ярдәм итеп эш итә. Авылдагылардан калышып булмый бит инде. Авылда бөтен әбиләр дә, олылар да, апалар да каз асырыйлар, һәрбер гаилә асырый. Без дә быел 20 каз асырадык. Шушы каз өмәсе дип әйтим инде. Йолкыр өчен казларны мин күрше кызларны чакырдым. Кызлар инештә казларны юганчы хуҗабикә өендә өстәл әзерли, кыймак пешерә, бәлешләр сала. Каз өмәсен җирле Аккалфак оешмасы белән мәктәп укучылары күмәкләшеп оештыра. Бәйрәмнең максаты бер: өлкәннәр балаларны татар халкының милли бәйрәме белән таныштырса, яшьләр халкыбызның күркәм гореф-гадәтләре, матур йолаларын өйрәнә. Менә шушы бәйрәмне без туган телләр елларына багышланган дип инде татар халкының бик күркәм, матур традициясе юласы, шуңа күрә инде без менә Татар Димскәе авылында укучылар белән, укытучылар белән һәм инде менә хуҗалар бик тә матур итеп безнең белән ризалашып инде безгә үзләренең шушы казлары белән мактанып, үзләренең үстергән азыклары белән шушы казларның матурлыгын күрсәтер өчен инде балаларга өйрәтер өчен шушы бәйрәмне оештырдык. Бәйрәм Шума-Үрдәк Шума-Каз уены белән тәмамланды. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Яңа ел каникулларында Әлмәт тролльләр шәһәрчегенә әйләнәчәк. Җиңел канатлар Урам театры яңа спектакль әзерли. Тролльбург исемле спектакль труппа репертуарындагы беренче. Ул механизмнар белән эшләүне дә Курчак театрында берләштерәчәк. Премьераны Петербургтан килгән остазлар странствующие куклы господина Пежо театрына килгән хезмәттәшләре белән бергә әзерлиләр. Тролльбург тамашасына Әлмәт Урам театрының 20 актеры җәлеп ителәчәк. Импровизациягә рөхсәт ителә торган Урам театры тамашаларын әлмәтләр 2016 елдан бирле карый. Алардан башка калабызда бер генә шәһәр күләм чарада узмый. Яңа спектакльне 25 декабрьдән күрергә була. Премьера Каракүз скверында 14 сәгатьтә узачак. Тиздән иң якты һәм тылсымлы бәйрәм яңа ел киләчәк. Безнең телекомпаниядә дә әзерлек гөрли. Узган атнада һәр эш көненә билгеле бер дресс-код белгеләнгән булса, бу атнада иҗади хезмәткәрләр үз кабинетларын бизәргә тиешләр иде. Тулырак алдагы материалда. Куда и куда? Если мимо, проходите. Если к нам, зачем, скажите. Мамуля, мы к вам, потому что у нас сегодня конкурс новогоднего оформления кабинетов. Мы видим, вы очень хорошо подготовились. Яңа ел кәйфе дигән иң яхшы бәйрәм бизәлеше конкурсында коллектив тулысынча катнашты. Уважаемые телезрители,
Начинать пидорачу про пидоровиков пронеслось. Койберләр конкурска креатив якын килде. Шунда ук кабинетның бизәлешеннән түгел, бәйрәм кәйфе беренче чиратта йөрәктән, тәүлек әйләнәсе диярлек бергә эшләгән хезмәттәшләрен җылысыннан алынуы күзгә чагыла. Быел кышта кар соңлый, карга сусаганлык икенче бүлмәдә кызларның тырышлыгыннан сизелеп тора. Алар эш бүлмәсен ак төсләргә күмгән. Не хватает сейчас на улице снега, и мы решили создать здесь такую снежную сказочную атмосферу. Өлкәннәрдә дә, яшь хезмәткәрләрдә дә яңалыклар мәгълүмат хезмәте зур кызыксыну уятты. Биредә барысы да вакыт буенча сәяхәт итеп 90-нчы еллар дискотекасына кайтып килделәр. Иҗат өчен илһам кирәк, аны безнең редакциябез табигатьтән ала. Для того, чтобы создать атмосферу праздника, мы решили сделать акцент на свое окно, потому что все мы, сидящие здесь, девушки, женщины, мамы, вдохновляемся, ищем источник вдохновения, глядя на разноцветное небо вечером, голубое небо ясным днем, грустя иногда под серое небо. Иң мөһиме җиңү түгел, иң мөһиме катнашу ди танылган мәкаль. Һәрбер хезмәткәр үз кабинетын теләп, күңел җылысы белән шөгыльләнгән эшеннән ләззәт татып бизәде. Алар бүген бик күп уңай эмоцияләр алдылар. Һәр җомга ялларны күңелле, кызыклы һәм файдалы итеп үткәргә менә дигән шанс. Чөнки нәкъ менә бүген без ялларга планнар кыра башлыйбыз. Алдагы материалда Әлмәттә узачак чаралар белән таныштырабыз. Бәйрәм кәйфе артыннан паблик арт программасыннан бушлай экскурсияләргә килергә мөмкин. Шимбә 18 декабрь көнне 11 сәгатьтә әкиятләр буенча гид Ольга Данилова Әлмәт турында Дион шигыреннән алып безнең көннәргә кадәр шәһәрнең тарихы белән таныштырачак. Якшәмбе 19 декабрь көнне 12 сәгатьтә Алсу Әмировадан алтын эзләү квест экскурсиясе узачак. Катнашучылар гид сорауларына җаваплар эзләячәкләр һәм рәсем ясаячаклар. Очрашу урыны Белоглазово урамы 62, Кояшлы факел. Экскурсияләргә алдан теркәлү кирәк. 18 декабрьдә 14 сәгатьтә Әлмәт картиналар галереясы Валяния Валинак Шептунчиков дигән мастер-класска чакыра. Йоннан ясалган сувенир итекләр шептуннарның тарихы бай. Мастер-класс барышында барлыкка килгән итекләр яңа ел алдыннан туганнар һәм якыннар өчен искиткеч бүләк. Хуҗасы һәм аның өйдәгеләрнең бик яхшы саклыгы булачак. Шулай ук Әлмәт картиналар галереясында 18 декабрьдә 15 сәгатьтә арт-квиз интеллектуаль тематик уен узачак. Сезне гаҗәеп күпкырлы сәнгать дөньясы белән сәгать ярым вакыт эчендә танышу көтә. Тестлар, ребуслар, логика, смекалка сораулар, видео сораулар булачак. Кимендә 2 кешедән торган команда булдырырга һәм алдан язылырга кирәк. Шимбә 18 декабрь көнне 10-нан 16 сәгатькә кадәр Әлмәт туган якны өйрәнү музеенда борынгы заманнардан алып безнең көннәргә кадәр тарих дигән күргәзмә булачак. Археология һәйкәлләре ерак гасырларда Татарстанның көньяк-көнчыгышында урнашкан кабиләләрнең яшәү рәвеше үзенчәлекләрен ача. Бронза чорында яшәгән халык турында сөйләүче материаллар аеруча тулы тәкъдим ителгән. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә урнашкан цифрлы иҗат академиясе 18 декабрьдә Флорентийская Саша мастер-класслары тәкъдим итә. Ул кечкенә нигезендә сойлы воск һәм натураль ароматизатор булган хуш исле плитка. Аны йокы бүлмәсенә, гардеробка, кием шкафына һәм хәтта автомобильгә эләргә була. 19 декабрь роспись и склейка деревянной новогодней игрушки мастер-классы узачак. Анда агачтан яңа ел уенчыклары ясарга өйрәтәчәкләр. Фабрикада ясалганга карый күпкә кызыграк, матуррак. Әлмәт Татар дәүләт драма театры дүшәмбе 20 декабрьдән әтиәннәр белән бергә балаларны Йолдызлар белән әкият спектакленә көтә. Бу әкият гадәти түгел, ул кызыксындырган сорауларга җаваплар ача. Һәркем әкиятның финалында фотозонада Кыш бабай һәм якты йолдызлыклар белән истәлекле фоторәсемнәр ясый алачак. Каралган спектакль истәлегенә һәр балага сувенир биреләчәк. Йолдызлар белән әкият туганнан алып 5 яшькә кадәр тамашачыларга исәпләнгән. Һәр бәби спектакльгә урыннар саны шикләнгән. Спорт яңалыкларына күчәбез. 9-10 декабрьдә Казан шәһәрендә СССРның спорт мастеры Шамил Ганиев истәлегенә багышланган ирекле көрәш буенча ачык турнир узды. Ярышларда Мәскәү, Воронеж, Ханты-Мансийск автоном округы, Кабардино-Балкария, Удмуртия, Чуашстан һәм Татарстаннан 250 көрәшче катнашты. Безнең шәһәрнең Олимпия резервы мәктәбеннән 4 спортчы тәкъдим итте. Киеренке көрәш нәтиҗәсендә 38 кг авырлык категориясендә Эльмира Никитина 3нче урынны яулады. Тагын 4 медальне Әлмәтлеләр Сочидан алып кайтты. 16 декабрьдә анда триатлон буенча Сочи шәһәре беренчелеге һәм ачык чемпионат узды. Дисциплина үз эченә 2,5 км һәм 5 км йөгерүне, 20 км вело узышны алган.
Әлмәт триатлетлары анда актив катнашып призлы урыннар алып кайттылар. 3-нче урын Амаль Мусин, 2-нче урын Ксения Скворцова, Валерий Круг, Давид Солдатов. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.